Birinci урын алучыга ярты миллион сум акча бирелә. Бу хакта Казан утлары журналының Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә әдәби бәйге игълан ителгәч билгеле булды. Бәйге барышы хәбәрчебез Мөршидә Җихан язмасында. Республикабызда әдәби, гомумән иҗади конкурсларга кытлык юк. Шул ук Казан утлары журналы повесть һәм хикәяләргә әдәби бәйге оештыра. Әмма монысының максаты үзгәрәк. Беренчедән инде әлбәттә әдәбиятның бөтен жанрларында кылачлый, 10 номинациядә бара. Роман, әйтик инде өлкәннәр өчен роман, повесть, хикәя, шигырь, поэма, үсмерләр өчен повесть, хикәя, шигырь һәм балалар әдәбияты буенча инде шигырь һәм хикәя номинацияләре барлыгы 10 номинация. Бер яктан караганда бу кадәр номинацияны кылашлаган конкурслар юк. Икенче яктан әлеге конкурсның шикләре юк. Бер нинди тема ягыннан да, географик яктан да ул бөтен дөнья буенча сибелгән татарларыбыз, бигрәк тә инде республика эчендәге татарларның иҗат итә торган кешеләрне язуга этәрү, яңа авторлар табу, аның төп максатларының берсе. Татар телендә әдәби әсәрләр яза алучылар күпме? Аларның язу куәсе нинди? Әдәбиятны кайсы юнәлештә үстерү мөмкинлеге арта? Оештыручылар фикеренчә, бәйге нәтиҗәсендә әлеге сорауларга да җавап табыла. Конкурста катнашучылар әдәби әсәрләрен псевдоним белән юллый. Әлегә 40 меңлек шигырь номинациясе өстенлек итә. Роман язып 500 мең алырга теләүчеләр 4. Конкурс кешеләр арасында, язучылар арасында бик зур кызыксыну уятты. Әле әйтик, роман номинациясе буенча бу елның 1 декабрына кадәр кабул ителәшләр. Калган номинацияләрдә 1 сентябрьгә кадәр шушы көндә инде 610 эш килде. Бу шактый зур сан. Чөнки барыбер нәрсә генә әйтсәк тә, әдәби иҗат белән безнең татар халкы бик ярата. Бездә шигырь язмаган кешеләр бик сирәктәдер. Әмма дә ләкин шушы конкурста катнашырга җөрәткән 610 эш инде ул зур сан дип уйлыйм мин. Беренче нәтиҗәләрдән чыгып, әлегә үсмерләр әдәбияты жанрында иҗат итүчеләр аз булуы ачыкланды. Югыйсә, повесть язып беренче урын алучыга да 300 мең акча бирелә. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.